Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Әтиләр советы эшен ничек яхшыртырга? Актаныштагы сәләтле балалар гуманитар гимназия интернат базасында үткән утырышта актуаль мәсьәләләр күтәрелде. Шәхси хуҗалыклар азык-төлек муллыгын арттыруга нинди өлеш кертә? Опас районы Әҗем авылыннан Ганиетдиновлар гаиләсенең күркәм эшләре. Казан утлары журналының китап киштәсе сериясыннан чираттагы басма. Зиннур Хөсниярның «Әтием кайда» Суслангер китабы тәкъдим ителде. Елның иң ямьле айы майда тәмамланып килә. Инде тиздән балаларның каникуллары, чыгарлыш сыйныф укучылары өчен кызу чор. Имтиханнар башлана. Табигатьтә дә эссе һава торышы саклана. Синоптиклар әйтүенчә, хәзер республикада июль аена хас эсселек урнашты. Бүген 25 май, явым-төшемсез, көндез һава температурасы 33 градуска кадәр җылы булачак. Табиблар мондый көннәрдә кызу кояш астында йөрергә киңәш итми. Шулай ук әлегә су койнырга да кирәкми. Рәсми рәвештә коену сезоны бер атнадан соң башлана. Татарстан территориясында кыш гриппы кабынуы куркынычы югары. Бу хакта республиканың баш ветеринария идарәсе башлыгы урынбасары Габделхак Мытыгуллин хәбәр итте. Ауру 54 илдә теркәлгән. Россиядә ел башыннан 37 вирус очрагы ачыкланган. Шул исәптән 7се йорт кышлары, 30-ы кыргый кышлар арасында. Ветеринария идарәсе билгеләп үткәнчә, чирне йоктыру куркынычы күрше республикаларга да бәйле. Очраклар Мари Эл, Удмуртия һәм Киров өлкәсендә теркәлгән кышлар гриппы вируслы ауру. Ул кон, әйләнеше һәм үзәк нерв системасын, сулыш һәм аш кайнату органнарын зарарлый. Бүгенге көндә республикада кыш үрчетүче хуҗалыкларга кисәтү ясалды. Төбәктә вирус эпидемиясына юл куймас өчен күзәтүләр алып барыла. Безгә бигрәк тә шәхси хуҗалыкларны саклап калырга кирәк. Авылларда бу бит инде менә мондый халәттә без күп еллар буе яшибез. Үз алып сатарлары бар районнарның, кешеләр ул турыда беләләр. Ул кешеләрнең документларны да алалар, аларның ветеринар белешмәләре дә бар. Алардан кышны курыкмый чыгарга мөмкин. Документлары булырга тиеш. Белмәгән кешеләрдән мин киңәш бирер идем, кышларны алмаска кирәк. Башка темаларга. Елдан ел республикабыз районнары төзекләндерелә, матурлана бара. Халык өчен төрле уңайлыклар булдырыла. Әйтик, Нурлат районында да игелек бакчасында төзекләндерү эшләре тәмамланып килә. Ул нинди булачак? Бу турыда алдагы язмада. Все очень интересно, нравится все тут. Район башкарма комитеты, мәгариф бүлеге, Лидок спорт мәктәпләре һәм башка учреждениялар хезмәткәрләре скверны яшелләндерүдә актив катнашты. На данный момент завозится чернозем. Тиздән уңдырышлы туфрак алып кайтачакбыз. Агачлар чәчәк утыртуны дәвам итәбез. Скверда шулай ук кечкенә архитектура формалары урнаштырыла дип көтелә. Алар 12 булачак. Өстәмә рәвештә 6 эскәмия, оннан артык чүп савытлары куелачак. Якын киләчәктә сквер территориясында баскетбол майданчыгын җиһазландыру планлаштырыла. Заделаем прекрасный парк. Нурлат район башлыгы Алмаз Әхмәтшин скверда яшелләндерү эшләрен тиз арада тәмамлау бурычын куйды. Динә Нәҗметдинова, Резида Гинеева, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Казанның балыкчы бакчасындагы фонтанны тарихи рәвешендә торгызачаклар. Бу хакта шәһәр башкарма комитетының тышкы төзекләндерү комитетында хәбәр иттеләр. Кәсәдә балыкчы белән скульптура урнаштырылачак. Бу композиция бакчада 1936 елда барлыкка килгән иде. Иске кәсә урынына заманча нык һәм ялмый торган материаллар кулланып, охшаш конструкция ясала. Өстәмә рәвештә фонтанның 9 индивидуаль су контуры һәм берничә эш режимы барлыкка киләчәк. Шәһәр хакимияте шулай ук кәсәнең мәдәни мирас объекты булмавын ассызыклады. Исегезгә төшерәбез, быел Казанда барлыгы 6 паркны һәм бакчаларны төзекләндерү планлаштырыла. Ел башыннан республика юлларында 3 бала халәк булды. Бу мәгълүматны Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе идарәсендә китерделәр. Идарә урынбасары Дамир Бикмөхәммәтов барлык өлкәннәрне балаларны машинада йөртүгә җаваплылык һәм җитдилек белән чакырды. Юл транспорт һәлакәте чорагында махсус автокресло баланың гомерен саклап кала ала. Моннан тыш күп нәрсә машина йөртү тизлегенә дә бәйле. Ел башыннан бирле Татарстанда балалар катнашында 108 юл транспорт һәлакәте булган.
100 бала төрле җәрәхәтләр алган. Шулай ук дәүләт автоинспекциясында велосипедта йөрүчеләр өчен дә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Дамир Бикмөхәммәтов аерым игътибарны скутерлар, самокатлар белән идарә итүгә юнәлтте. Мондый транспорт белән идарә итүне балаларга ата-аналар озатуында гына ышанып тапшырырга кирәк дип ассызыклады ул. Впереди у детей самая любимая пора школьная. Балаларның иң яраткан вакыты мәктәп каникуллары җитә. Балалар гадәттә күзәтүсез кала, күп вакытны урамда үткәрәләр. Юл транспорт хәрәкәте анализы күрсәткәнчә, балалар белән булган хәрәкәтләрнең 30%-тан артыгы нәкъ менә җәйге каникул вакытында теркәлгән. Республика балалар клиник хастаханәсенең травматология бүлеге мөдире Руслан Хәсәнов балаларда имгәнү очраклары ешайды дип искәртте. Быел гыйнвар аенда балалар республика клиник хастаханәсенә 872 мөрәҗәгать булган. Апрельдә бу сан 1360-ка җиткән. Яшь буынны тәрбияләүдә әлбәттә гаилә, балалар бакчалары, мәктәп төп рольне уйный. Шулар белән бер рәттән балаларны төрле мәдәни, дини чараларга җәлеп итүдә бик әһәмиятле. Әйтик, Буа районының Аленушка балалар бакчасында йөрүче сабыйлар районның Тимер юл музеена экскурсиядә булып кайтканнар. Балалар Зия Тимер юлының сугыш вакытындагы хәлиткеч роле һәм кызыклы экспонатлар белән таныша алды. Аларның тәэсирләрен Буадагы хәбәрчебез Камилә Мусина да күреп кайтты. Киләсе көзгә мәктәпкә барачак балаларның музей залларына беренче килүләре генә түгел. 6 яшьлек Аминә Гайсинага бүген бигрәк тә поезд, паровоз һәм йортлар ошаган кычык якыннарын да музейга алып килергә теләвен белдерә. Я хочу принести сюда. Мин монда дәү әниемне, әти әниемне, кечкенә сеңлемне, туганнарымны да алып килер идем. Бөек ватан сугышы елларында тимер юл ракадасы төзелү тарихын сөйләүче музей тимер юл ветераны Илгиз Нигъматуллин тырышлыгы белән 2017 елның октябрь айында ачылган. Ул җиңү музейлары әгъзасы булып тора. Бүген тагын да тулылана, тагын да киңәя бара. Вот на сегодняшний день с 2017 года посетили наш музей и переезжаем быстренько более 7000 человек. Бүгенге көндә безнең музейны 7000-нән артык кеше тамаша кылды. Алар арасында балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр дә, мәктәп укучылары, шәһәр кунаклары да бар. Экскурсия соңында балалар солдат кружкасын тотып карап, сугыш чорындагы ипи нормасы белән дә таныштылар. Камилә Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан хәбәрләре. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Узган атнада Россия ислам дөньясы 14нче халыкара икътисади форумы булып узды. Дөньяның 85 иленнән 15 меңнән артык делегат сессияләрдә, фикер алышуларда, күргәзмәләрдә катнашты. Аерым тема хәләл индустрияга багышланган иде. Агросәнәгать паркында Рөстәм Миниханов һәм чит ил кунаклары Раша хәләл маркет халыкара ярминкәсендә булды. Татарстан җитештерүчеләре шулай ук Иран, Сенегал һәм Төркиядән килгән кунаклар үз продукциясын тәкъдим итте. 14 мең квадрат метрдан артык мәйданда ислам дине тарафыннан рөхсәт ителгән 400 сәүдә ноктасы урнаштырылган. Аларның һәрберсе хәләл стандарты буенча комитет сертификациясын үткән. Башка еллар белән чагыштырганда хәләл продукциягә игътибар берничә тапкырга үсте. Әгәр 2004 елда хәләл итне кайдан сатып алырга дип баш ватсак, хәзер исә продукцияның барлык төрләре булырга тиешлеген күрәбез. Раша хәләл маркет мәйданчыгында 100 ире җитештерүченең продукциясе тәкъдим ителгән иде. Быел ярминкә беренче тапкыр агросәнәгать паркында узды. Для увеличения доступности продукции для потребителей в этом году было впервые мы это проводим на территории агропромышленного парка Казань. Я считаю, что это очень удачное решение. Гади кулланучы өчен гадәти булмаган бу тиргәкләрдә гомуми туклану урыннары өчен махсус ит саклана. Күпләр яраткан шулма ризыгында нәкъ менә аннан әзерлиләр. Хәләл тамгасы белән Татарстанда җитештерелгән әлеге продуктны илнең башка төбәкләренә дә җибәрәләр. Максат чит ил базарына чыгу. Шулай ук Раша хәләл маркет мәйданчыгында Иран һәм Төркия продукцияләрендә тәкъдим иттеләр.
Тірліклеріні ошату үшін пальма майы һәм озық-түлік продукция. Бізден Малайзияға ит, сүт, күнбағыш майы экспортларға тәқдим етілді. Түркия коллегалары белән очрашуда Марат Чабаров шулай ук ике яклы хезмәттәшлек мәсьәләләре турында да сөйләште. Алжир делегациясе белән очрашу барышында Марат Чабаров Татарстанның уртак инвестиция проектларын гамәлгә ашыру буенча хезмәттәшлеккә әзер булуын да билгеләп үтте. Ютазы районында язгы культураларны яңадан чәчүгә керештеләр. Анда 8,000 гектардан артык учымнар зыян күргән. Соннарда ул 35 миллион сумга исәпләнә. Бу Ютазы районының үзәгендәге борчак басуы. Көтелмәгән кыраулардан ул иң күп зыян күргән. 85% үсентегә зыян килгән. Шуңа да үсентеләрне яңадан утыртырга булганнар. Әлеге 100 гектар җир 17 апрельдә үк чәчелгән булган. В начале мая были у нас сильные заморозки, до минус 10. Пересеваем. Май башында 10 градуска кадәр көчле кыраулар булды. Басуның ярсына борчак, икенче ярсын эшкәртеп су эчәбез. Бу безнең өчен зур чыгымнар әлбәттә. Орлыклар яңадан ашрама алырга кирәк. Уңыр җыеп алу белән дә бераз соңгарак каларбыз ахырсы. Уйшым күп еллык үләннәр, арыш, арпа. Барлыгы 35 миллион артык сумлык зыян килгән. Яңгырларның булмавы да аяныч хәлгә китерә. Баулы районында салкын һәм кыры булу сәбәпле арпа культуралары шулай ук зыян күргән. Алабуга районында төнге кыраулар һәм салкын булу сәбәпле рапс, горчица кебек культуралар, хәтта җиләк-җимешләр дә зыян күргән. Владимир Гуримулта 30 виноград куагы утырткан, ләкин шуларның нибары 5 генә исән калган. Виноград восстановится, если через пару лет только. В ближайшие 2 года урожай можно уже не увидим. Хәзерге вакытта иң кулайы үсентеләр турында кайгырту һәм аларны тукландыру. Республикабызның көньяк-көнчыгышындагы районнарда, Баулы, Лениногорск, Минзәлә районнарында инде моңа керештеләр. Барлыгы 30 000 гектардан артык мәйдандагы чәчүлекләр зыян күргән. Дым җитмәү хәлне тагын да катлауландыра. Мул уңыш алырга ышанычны бары яңгыр гына бирә ала. Түбән Кама районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре азык культуралары һәм күп еллык үләннәр уңышы өчен көрәшүне дәвам итәләр. Түбән Кама районында май башы салкыннары кырылык тирлек азыгы үсешенә зыян салган. Бүгенге көндә туфракның дымлылыгы 30-40% тәшкил итә. Шул сәбәпле культураларга махсуслаштырылган гидрант белән су сибәләр. Быел авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре алдында 14 000 тонна печән, 67 тонна синаж һәм шуның кадәр силос әзерләү бурычын куйган. Азык культураларын әзерләү өчен тракторлар, комбайннар әзер. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Республикабызның район авылларында үрнәк булырдай авыл хуҗалыгы тармагын үстерүче, ныклы шәхси хуҗалыкларын булдырган гаиләләр бар. Алдагы видеозмабызда нәкъ шундыйлар турында. Гайнетдиновлар гаиләсе Апас районының Әҗем авылыннан. Бүгенге көндә аларның шәхси хуҗалыгында 38 баш тирлек бар. Эшчән, тырыш гаилә турында киләсе язмада. Әҗем авылында яшәүче Гайнетдиновлар гаиләсе хезмәттән бердә курыкмый. Алар 2017 елдан бирле шәхси хуҗалыкларында үстерешлыклары белән күпләп мал-туар тота. Бүгенге көндә 38 баш терлекләре бар. Шулар арасында савым сыерлары, төрле зурлыктагы бозаулар, үгезләр, тоналар асрыйлар. Герафорд дигән ит токымлы малларга аеруча өстенлек бирәләр. Герафорд токымлы сыерларны күреп кайттым 2013 елда. Biz alanı izledik, tabi almadık başta. Mene hazır nasip buldu. Onları 19. yılda alıp kayttım ben sıyırların Zaynski'den. Tanaları yeril vakitte jürtülmegen. Uğuzunu ayrım жерден aldık. Olar biz avla kaçtır indi. Tağa kızıqıp gittik de. Uzgan kışta 2022'de Rıйтныйдан тағы 8 тонна алып кайттым. Шул Герефорд токымдыларны. Бүгенге көндә терлекләрнең күбесе ачык һавада, көтүлеккә ертеп ашатыла. Малларны гаилә белән бергә карыйлар. Бүгенге көндә 2 бала тәрбиялибез. Улым Риназга инде 15 белә бара. Илданым 10 белә бара. Риназым терлекләр арасында җырыйхы. Аллага шөкер булыша. Илданым да карап тормый. Илданым да бик булыша. 10 яшь белә барса да. Тірлік мал асырайбыз, иптәшім енді қырларда еген икмәк үстере, үләннер үстере, аларны шаптыра енді.
Әлбәттә, хушалыкта маллар күп булгач, аларга азыкта шактый кирәк. Гаилә башлыгы тырыш, уңган Илназ җир эшкәртү, төрле азыгы әзерләү өчен үзләренә техникаларда сатып алган. Иң беренче дата трактор алдык. Ул безнең өчен башта кызык та бит инде, андый тракторлар хәзер юк та районда да. Аннан соң МТЗ 82 алдым. Былтырлары убыркылар җиткәндә комбайн алдым. Ниве комбайн алып кайттым. Эше барның ашы бар дип юкка гына әйтмиләр. Сөт тә, ит тә Мулдан Гыйнетдиновлар хуҗалыгында. Бергә-бергә кулга-кул тотынышып, хезмәттән ямь, тәм табып эшли һәм яши алар. Динә Нәҗметдинова, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Республикабызның һәрбер районында диярлек әтиләр советы бар. Аның төп максаты тәрбия процессына, мәктәп тормышына әтиләрне күбрәк җәлеп итү. Актаныш районында әтиләр советының чираттагы утырышы узды. Очрашу сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат базасында үтте. Утырышта нинди мөһим сораулар, мәсьәләләр күтәрелде. Бу турыда алдагы язмада. Килгән кунаклар хозурына укучылар үзләренең проектларын тәкъдим итә. Сәләтле балалар өчен гимназиядә укучылар әлеге юнәлештә бик теләп һәм яратып шөгыльләнә. Әтиләр советы чарасында катнашучылар эшләрнең һәр кайсы белән якыннан танышты. Гимназия базасында чираттагы әтиләр советының чираттагы утырышы, монда инде аларның эшчәнлекләре, алар әтиләр белән һәр даим инде бик тәгъзир элемтәдә торып инде эшләйләр. Һәм менә без инде башланып киткәннән соң тагын күрербез. Алар ниндирәк формада эшли оештыралар. Аны һәрбер мәктәп инде үзенчә эшләй бит инде. Әлеге проектларны балалар үзләре булдырган. Арада әтиләре белән бергәләп тормышка ашырганнары да бар. Чара барышында ул үрнәк эшчәнлек буларак кунаклар хозурына тәкъдим ителде. Біздің советта основная кісті 28 класс бітін, 28 класстың әтейлері. Біздің бірден ең зор проблемаларын бірісі болып тұра мектептерде бүгін балалар бек көп телефон білен қолданылар, телефонларында көп уақытын өткерелер, компьютерде отыралар. Телефоннан балаларына шығарып болмас, но телефонда файдалы эшләргә өйрәтергә деген темаларны башлап җибәрде. Әтиләр советы эшчәнлеге районда киң колаш ала бара. Бала, гаилә, мәктәп арасындагы элемтәне ныгыту һәм тәрбия мөхитен яхшырту максатыннан оештырыла ул. Тәрбиянең беренче җимеше гаиләдә салына. Шуңа күрә әтиләр белән элемтә булдыруны ул максат итеп оештыра мәктәп коллективы. Әтиләр советының чираттагы утырышында бүгенге көндә актуаль булган проблемалар күтәрелде. Аларны шишу юллары да эзләнде. Чарада район башлыгы Ленар Зарипов та катнашты. Әтиләр советы эшчәнлегенең мөһимлеген ассызыклап, үзенең уңай бәясен бирде. Регина Сәләхова, Марат Сарахов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Галимә, татар теле белгече, филология фәннәре докторы, профессор Флора Софиулинага исән булса 85 яшь тулган булыр иде. Филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтында шул уңайдан аны искә алу кичәсе булып узды. Бу хакта тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Ярты гасыр гомерен яшь буынны тәрбияләүгә, белгечләр әзерләүгә багышлаган Флора Софиулина милләтебез һәм мәгарифебез тарихында зур урын алып торучы шәхесләрнең берсе иде. Бер кайчанда данга, шөһрәткә омтылмаган тыйнак мөгаллимә. Аның күп санлы шәкертләре эшен дәвам итә. Әгәр дә миннән татар хатын кызы нинди булырга дип сорасалар, мин бер шиксез Флора Софиулина шикелле дип әйтер идем. Шуннан да ул татар хатын кызының эталоны иде. Ул беренчедән милләтебезнең күренекле вәкиле, зур галим, укытучы, остаз, әни һәм гомумән хатын-кыз. Флора Софиулинаның фәнни эшчәнлеге турында бик күп мәгълүмат матбугатта да бар. Аның китаплары 100-гә якын монография, китап, 500-гә якын мәкалә һәм бүгенге көндә татар теле белеме, тюркология өлкәсендә эшләгән һәр кеше аның хезмәтләре белән таныш. Галимәнең фәнни тикшеренү, эксперимент нәтиҗәләрен дөнья филологлары да бик яхшы белә. Флора Софиулина 1992 елдан Казан дәүләт университетының яңа кафедрасын, чит телдә сөйләшә торган аудиториядә татар теле кафедрасын җитәкли. Татар телен өйрәнүне фәнни югарылыкта оештыру һәм гамәлгә ашыру өчен гаять зур көч куйган. Шәкерте буларак әйтә алам, студент вакытымнан бирле ул мине укыткан кеше буларак әйтә алам. Аннан соң остазым диссертация
язганда җитәкчем буларак әйтәләм. Һәм гомумән бергә эшләгән, хәтта коллегам буларак әйтәләм. Ул һәрвакыт үзенең кулыннан килгән барлык көчен башкаларга ярдәм итүгә тота иде. Флора Сафиуллина 700 хезмәт, дәреслекләр, монографиялар, методик кулланмалар, мәкаләләр авторы. Бу бер кеше үзе генә эшләп бетерә алган хезмәтләр дә түгел кебек. Бу тулы бер институт эшчәнлегенә тиң дип бәя бирде галим Рәдиф Җамалетдинов. Флора Садриевна әзерләгән галимнәрнең, фән кандидатларының, фән докторларының шактый өлеше бүгенге көндә мин җитәкли торган кафедрада эшлиләр. Бәлки шуңадыр да без инде һәрбер кафедра утырышында, кафедра кысаларында нинди булса чара уздырсак, һәр вакыт Флора Садриевнаны искә алабыз. Я теге ягы белән, я бу ягы белән һәр вакыт Флора Садриевна килә дә керә. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, Флора Садриевна инде безнең арадан китсә дә, ул яши безнең белән, безнең укытучыларыбыз белән, безнең университет белән, һәм ул язган, ул нәшр иткән хезмәтләр белән без бүгенге көндә яшь буынны укытабыз, тәрбиялибез. Киләчәктә дә әле озак еллар шушындый эшчәнлек дәвам итәр дип өметләнәм. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Казан утлары журналы әдәби кафеда китап киштәсе сериясеннән Зиннур Хөсниярның «Әтием кайда? Суслангер» дип исемләнгән китабын тәкъдим итте. Яңа басма белән Ләлә Зайнуллина да танышып кайтты. Татарстанда бик күп кешенең язмышы Суслангер фаҗигасы белән бәйле. Сугыш елларында Мари урманнары эчендәге лагерда күпме кешенең гомере өзелеп калуы әлегә кадәр төгәл билгеле түгел. Китап тәкъдим итү кичәсендә алар рухын дога белән искә алдылар. Әлеге басма Казан утлары китапханәсе сериясендә чыккан 20-нче китап. Бүгенге көндә бу китапларның тиражы 50 меңгә якынлашып килә. Һәм иң мөһиме, бу китаплар 80-90% китапларның шунда ук сатылып бетеп бара. Татарстанда һәрбер ике кешенең берсенең язмышы ничек тә булса шушы Суслангер белән калган. Күз алдына китерегез. Шундый зур трагедик урын булган бу. Шункатлык татар башын ашаган урын бу, шункай кайгылы хәсрәт урын булган бу. Мин шәхсән үземнең дәгән бабам Суслангер аркылы үткән. Менә монда җыелган кешеләрне санасаң хәзер, һәрбер 2-3 кешенең берсе, әбисе, бабасы Суслангер турында хәлләрне белә. Казан утлары журналының баш мөхәррире әлеге киштәгә укучы күңелен кузгатырлык әсәрләр генә керүен ассызыклады. Казан утлары битендә безнең әдәбиятыбызның көзгесе, аның дөрес әйткәндә әйдәп барышысы, без серияның дәрәҗәсен күтәрер өчен менә шушы Зиннур Хөснияр кебек күренекле авторларның да әсәрләрен бастырабыз. Зиннур абыйның бу әсәрен без редакция белән тетрәнеп укыдык. Шуннан да ул шул хәтле теге фаҗигалы тормыш күрәтләнгән. Баксаң, ул шуннан да аның үзенең гаиләсе тормышы, әнисе тормышы, күршеләре тормышы булган икән. Язучы Зиннур Хөсниярның әлеге китабында сугышка киткән ирләр, тылда калган хатыннар, балаларның авыр тормышы, язмышы, аларның рухи батырлыгы сурәтләнә. Бу әдәби әсәр менә шул кыен вакытларда, кытыш-кыш кыен вакытларда адәм баласы кеше үзен ничек тота. Ул менә китаптагы геройларда кайберләре кешелеген югалтып бетерә. Кайберләре шул кыенлыклар булуга карамастан үзенең кешелеген югалтмый. Әсәр геройлары Хәдия апа белән бер туган сеңлесе Зәйтүн апа үзләре дә бүгенге очрашуга килгән иде. Бүгенге көнгә кадәр алар әтиләренең кабере кайда икәнлегендә белмичә яши. Әтине сугышка алдылар. Сугышка алгастан әтине озата барганыбызны беләм. Хәтеремдә әтинең тышын битендә гәүдәсен дә белмим. Әти киткән дә беткән, без әнигә 2 бала калганбыз. Ул чагында бер күрнәкле жуганда, шуны киеткән, шуны көтеп утырган. Әдәби әсәрдә чын кешеләр, вакыйгалар тасвирланганда гына күңелгә үтеп керә. Яңа басманы Татмедианың сәүдә урыннарыннан сатып алырга мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Искәндәр Туманов, Татарстан яңалыклары.
Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген студиягә кунакка Татарстанның атказанган артисты Минуали Габдуллинны килү көтелә. Ә мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә саубулашам. Иртәнгә 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.